классигі Галимжан Ибрахимов әсәрләренең академик басмасы нәшр ителү һәм язучының тууына 135 ел тулу уңайыннан матбугат конференциясына җыелдык. Мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Захидуллина Дания Фатих кызы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе вице-президенты, филология фәннәре докторы, академик. Галимжанова Эльмира Мәхмүд кызы, Фәннәр академиясенең Галимжан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының текстология бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты. Алиева Әниса Ханиф кызы, Галимжан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының текстология бүлеге өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Һәм Зәйниева Гөлнара Нургали кызы, институтның текстология бүлеге өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Дания Фатиховна, беренче сорау сезгә. Менә сез бу академик басманың язылу тарихы турында әйтеп китсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар, кунаклар. Чыннан да 12 март ул инде Галимжан Ибрахимовның тууына 135 ел тулуына билгеләп үттек без. Һәм институтыбыз Татарстан Фәннәр академиясе галимнәре Башкортстанга, Ургазыга, Солтанмуратка барып, Уфада бу юлда дип әйтгәндә зур мероприятиялар, очрашулар үткәреп кайттылар. Ләкин безнең иң зур мактанышыбыз ул да булса шушы юбилейга без Галимжан Ибрахимовның 15 томлык академик басмасын нәшр итә алдык. 15 том академик басма дип әйтү генә җиңел, гомумән алганда татар фикер ияләре, татар язучылары, бигрәк тә 20-нче йөзбашы, 20-30 елларга караган шәхесләр арасында 15 томлык мирас калдырган шәхесләр күп түгел. Без андыйлардан Гаяз Исхакыйны беләбез һәм Галимжан Ибрахимовны беләбез. Һәм менә ниһаять без бу 15 томлык басма белән Галимжан Ибрахимовның тормышы, иҗаты, мирасы, эшчәнлеге турында бүгенге көнгә мәгълүм булган, табарга мөмкин булган барлык мәгълүматларны укучыга җиткерәбез. Менә бу басманың әһәмияте шунда. Һәм әйтергә кирәк, Галимжан Ибрахимов томнары, әлеге 15 том, аның шәхесе, аның иҗаты турында фикерне тамырдан үзгәртә. Һәм гомумән алганда, менә Ибрахимовның әлеге бай мирасын кайтару эше ул инде бүген генә башланмаган. Әле язучы үзе исән вакытта 1929-31 елларда аның 7 томлык хезмәтләрен, әсәрләрен бастыру карары кабул ителгән булган. Кызганычка каршы ул томнарның 3-се генә дөнья күреп өлгерә һәм алар нигездә язучының әдәби әсәрләрен үз эченә алалар. Аннары соң 33-34 елларда аның 5 томлык сайланма әсәрләре басылып чыга. Кызганычка каршы Галимжан Ибрахимовның 20 елга якын үзеклектән соң әйләнеп кайтуы, 20 ел эчендә ул кулга алынган 37 елдан алып 56 елга кадәр аның барлык хезмәтләре, барлык әсәрләре китапханәләрдән, шәхси коллекциялардан, мәктәпләрдән, бөтен җирдән җыелып алына һәм аның мирасы бөтенләй юкка чыгу алдына килеп баскан була. Галимжан Ибрахимовның сезгә инде билгеле, аның исемен аклау, кайтару эшен башлап йөрүче Әмирхан Еники була, ләкин менә аның аклану хәбәре килүгә иң беренче булып аның мирасын кайтару эшенә безнең Тел, әдәбият һәм ул вакыттагы тарих институты галимнәре Беренче чиратта Гали Халид җитәкчелегендәге төркем алына, комиссия төзелә һәм тиз арада инде 56-57 елларда алар аның язучы буларак 3 томлык сайланма әсәрләрен бастырып та чыгалар. Инде зуррак томнарына 8 томлыкны эшләү вакыты ул 74-86 елларга туры килә. Карагыз әле вакытын гына 12 ел дәвамында менә шушы томнар эшләнәләр. Һәм бу томнарда Галимжан Ибрахимов инде язучы буларак кына түгел, фикер иясе, сәясәтче, тел белгече,
әдәбият белгече, фольклорчы, мәктәп методикалары булдырган кеше, педагог буларак күз алдына килеп баса. Һәм бу томнарны эшләүдә зур хезмәтне Гали Халид, Мансур Хасанович Хасанов, Рашад Гайнанов, Фазыл Фәсиев, тарих томнарын Сәләм Хатипович Алишев кебек галимнәр менә үз өсләренә алалар һәм башкарып чыгалар. Инде менә Совет чорының мираска карата тыюлары беткәннән соң бездә Татарстан Фәннәр Академиясендә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында менә шушы зур шәхеснең 15 томлык басмасын әзерләү фикеренә килдек. Һәм әлеге зур хезмәт 5 ел эчендә әзерләнде. Менә 8 томлык безнең 12 ел эчендә әзерләнгән булса, 5 ел эчендә әзерләнде. Әлеге эшне филология фәннәре кандидаты Марсель Илдарович Ибраһимов җитәкләде. Гафу итегез, минем телефоным хәзер. Инде бу төркемдә, бу коллективта институтыбызның галимнәре Әнисә Хәниф кызы Алиева, Гөлназ Азат кызы Хөснетдинова, Илмира Мәхмүд кызы Галимҗанова, Фәния Галимулла кызы Фәйзуллина, Гөлнара Нургали кызы Зәйниева, Гүзәл Гомәр кызы Батыршина, Зөфәр Гомәр улы Мөхәммәдшин, аннан соң Камил Әхсанов, Рәшид Кадыров кебек галимнәр катнаштылар. Шундый зур коллектив 5 ел эчендә менә шушы 15 томлыкны мәйданга чыгарды. Мин үзем китап кибетендә шу көннәрдә генә соңгы томнарны сатып алдым. Мин сатып алганда әле 15-нче том гына юк иде. Димәк, томнар инде укучы кулына барып ирештеләр. Тагын бер генә сүз әйтәсем килә. Менә бу томнар 8 томлыктан, аның инде соңрак 9 томы да чыкканын беләсез, Фатыйма апа Ибраһимова җитәкчелегендә. Нәрсәсе белән аерылып тора һәм Галимҗан Ибраһимовны кай ягы белән күрсәтә. Менә шушы турыда гына әйтеп китәсем килә. Менә бу томнар Галимҗан Ибраһимовны чын мәгънәсендә үзенең яшәү мәгънәсен татар халкына хезмәттә күргән һәм татар халкының мәдәниятен төрле юнәлешләрдә үзгәрткән шәхес буларак күрсәтә. Аның 8 томлыкта киселеп чыккан, телгәләнеп чыккан 8 томлыктан аермасы да шунда. Һәм айрым алганда, мәсәлән, Галимҗан Ибраһимовның борынгы ислам мәдәнияте кебек 1909 елда язылган инде хезмәте аның шушы милләтне ничек үстерергә, татар халкын ничек үстерергә дигән сораулар белән кызыксынуы турында сөйли. Һәм әлеге хезмәттә Галимҗан Ибраһимов гарәпләр, гарәп мәдәнияте ни өчен күтәрелеш кичергән, ничек күтәрелеш кичергән, бу вакытта нинди юллар, юнәлешләр, мөмкинлекләр барланган дигән сорауга җавап эзли. Һәм шушында ул милли мәдәниятне үстерүнең юлларын, мөмкинлекләрен барлый. Шушы 1909 елдан соң ул инде үзенең хезмәтләрендә татар әдәби тәнкыйте, татар әдәбият белеме, әдәбият теориясе, татар телен һәм әдәбиятын мәктәпләрдә, мәдрәсәләрдә укыту һәм бу юнәлештә дәреслекләр эшләү, татарларның милли үзаңын ничек үстерү мәсьәләләрен куя. Һәм әйтик, Мәрҗәнидән соң икенче булып ул чын мәгънәсендә без татарбыз, безнең туа торган мәдәнияте, без ул татар мәдәнияте һәм ул югары, көчле мәдәният булып мәйданга чыгарга тиеш дигән фикерне яңгырата. Аның шулай ук 1920-30 елларда академ үзәкне оештыруы, шушы елларда аның татар әдәбияты тарихын мәйданга чыгаруы, шушы елларда аның Татарстан хөкүмәтенең мәдәни, мәгърифәти яктан барлык үсеш мөмкинлекләрен күз аллауы һәм шуны моделләштерүе менә бу томнарда ачык күренә. Минем фикеремчә, бу томнар Галимҗан Ибраһимовны
20-нче йөз башында һәм 20-30-нчы елларда татар мәдәниятын модельләштергән зур фикер иясе, зур галим һәм зур сәясәтче буларак күрсәтәләр. Узаккарак киттеме? Yok, рәхмәт. Эльмира Мәхмүтовна, менә сез бу китапның ничек тупланганы хакында да әйтеп китсәгез иде, материаллар ничек тупланды, һәм сез әйтә аласызмы, менә Галимҗан Ибраһимовның инде керми калган әсәрләре калмады дип. Әллә калдымы? Хәерле көн, исәнмесез? Галимҗан Ибраһимовның 15 томлы академик басмасын әзерләү эше текстологлар тарафыннан әзерләү эше 2016 елда башланган иде. Дания Фатыйховна әйтеп китте инде, менә шушы 4 ел эчендә 2018 елдан 2021 ел эчендә бу безнең 15 томлык китапларыбыз басылып чыкты. Һәм баштан бу академик басма эшли башлаганда ул безнең 12 томлык итеп планлаштырылган иде. Һәм без эш башланды, без Ибраһимовның барлык әдәби әсәрләренең төрле басмаларын җыйдык, тупладык, китапханәләрдән, милли архивлардан. Һәм безнең төп эшебез шушы Ибраһимов яшәгән чорда, ул эшләгән, хезмәттәшлек иткән чорда чыккан газета, журналларның барысында ул инде безнең 1905 елдан алып 38 елга кадәрге газета, журналлар барланды. Аларның һәрбер саннары тикшерелде. Алар инде ялгышмасам 20гә якын газета, журнал, 40 ел эчендә чыккан газета, журнал тикшерелде. Һәм бу текстологларның бик зур эшен күрсәтә дип саныйм. Һәм шушы эше безнең куанычлы нәтиҗәләргә китерде. Безнең барлыгы аның шушы матбугатта 125тән артык яңа мәкаләсе хезмәттә табылды. Һәм шушы күләм артып китү сәбәпле 12 томлык академик басма 15 томлык итеп әзерләргә дигән нәтиҗәгә киленде. Һәм эш башланды. Бу томлыкларны әзерләгәндә без әлбәттә яңа әсәрләрен, яңа мәкаләләрен генә түгел, элеккегә күп томлыкларында басылган, менә бигрәк тә 8нче том, инде безнең 8 томлык безнең төп зур басма булып санала бит. Аларга кергән барлык материаллар да чыганаклар белән яңа баштан тикшерелеп, андагы кыскартулар, үзентәләр киридән кайтартылып бастырылдылар. Бу кыскартулар 8 томлыкта инде алар шакмак җәяләр, нукталар белән инде күрсәтелгән булсалар да, безнең эш барышында алардагы кыскартулар тагы да күбрәк булуы ачыкланды. Һәм безнең бу академик басмага барлык материаллар да, барлык мәкаләләр дә бернинди кыскартуларсыз автор үзе бастырганча шул рәвешле урнаштырылдылар. Һәм икенчедән, менә бу эш барышында безнең әдәби басмалары, әдәби әсәрләрнең төрле басмалары чагыштырылу эше башланды. Һәм алар чагыштыру барышында аларда да күп шактый гына аерымлыклар булулары ачыкланды. Бу аерымлыклар безнең томнарда искәрмәләр һәм аңлатмалар өлешендә күрсәтелә киленде, урнаштырыла киленде. Менә безнең кайбер әсәрләре аның татар хатыны ниләр күрми һәм безнең көннәр романнарының идея, тематик төзелеше дә, аның эчтәлеге ягыннан, күләме ягыннан да бик күпкә аерым булуы ачыкланды һәм томга аларның 2 варианты да урнаштырылды. Һәм әйтәсем килә, бу әсәрләрнең беренче вариантлары инде безнең беренче тапкыр кириллицада, беренче тапкыр дөнья күрделәр. Тагы тукталып китәсем килә, Галимҗан Ибраһимовның Әдәмнәр повестена, бу повесть инде безнең 21 елгы латин графикасында чыккан томлыкларына кертелгән иде һәм инде совет чоры таләпләренә туры килми дип табылып, инде алдагы томлыкларыннан ул төшереп калдырылган иде. Бу безнең академик басмага да аның шушы Әдәмнәр повесте урнаштырылды. Аның 2 варианты билгеле, 1923 һәм 31 елгы вариантлары, басмалары дип әйтим, бу очракта басмалары. Һәм аларның менә 23 елгы басманың ахыргы өлеше Галимҗан Ибраһимов киридән кайтып, бу өлешне дә ул яңадан язган, яңаша язган.
безнең томнарга аны 31 елгы басмасы урнаштырылса да, искәрмәләр һәм аңлатмалар өлешендә шушы үзгәртелгән 21 елгы өлеше дә урнаштырылды, аның белән укучылар таныша алалар. Тагы нәрсәгә тукталып китәсем килә, Галимҗан Ибраһимов үзенең ул әдәби әсәрләр язсынмы, мәкаләләр язсынмы, гыйльми хезмәтләр язсынмы, аның киридән кайтып, аларны төзәтеп, яңадан редакцияләп эшләү гадәте булган. Бу мондый эшне без аның мәкаләләрендә дә күрәбез. Аның мәкаләләре кайберләре инде ул шушы төзәтелгән вариантта төрле матбугат битләрендә басыла, кайберләре инде шул килеш үзгәртелмичә басыла. Чөнки 20нче елларда белгәнебезчә Галимҗан Ибраһимов бик киң кырлы актив эшчәнлек алып бара бит. Ул чорда вакытлы матбугатта аның мәкаләләре бер юлы берничә газета журналда басылганнар. Һәм кайберләренең акырына үзе дә шундый искәрмә яза ул, башка редакцияләрдә буларны алып бастынар иде дигән искәрмә урнаштыра. Һәм менә бу төрле мәкаләләрнең төрле газеталарда чыккан мәкаләләрнең дә инде кайберләрендә әйтеп үткәнемчә үзгәрешләр бар, аның башка өлеше, ахыргы өлешендәге үзгәрешләр бар. Булар да безнең күздән читтә калмады, булар барысы да искәрмәләр өлешендә күрсәтелә киленде. Һәм менә бу безнең ислам тирәсендә дигән мәкаләнең дә ике төрле варианты бар дип әйтәсем килә. Бу монда инде ул ниндидер өлешләрен генә үзгәртү түгел, фикер сөреше, фикер бирелеше бер булса да, аның язылу рәвеше төрлечә язылган мәкалә. Тагы сезнең игътибарыгызны телгә караган хезмәтләренә дә юнәлтәсем килә. Аның телгә караган хезмәтләрендә дә аерым вариантлар күзәтелә. Мәсәлән, аның тел томнарына кергән татар сарыфы хезмәте ике варианты билгеле. Ул 5 басмада эшләнелгән. Менә беренче басмасы 11нче елгы басмасын урнаштырдык һәм 18нче елгы басмасы. 18нче елгы басмасының тышлыгына үзе язып куйган ул, монсы яңа баштан эшләнелгән 5нче басма дип. Һәм ул яңа хезмәт дип әйтер идем, шуңа күрә без бу тел томнарына бу татар сарыфының ике вариантын да урнаштырдык. Шулай бу тел томнарына безнең алдагы 8 томлык белән чагыштырганда 8 томлыкта аның хезмәтләре татар сарыфы, татар нәхүе, татар имлясы, татар телен ничек укытырга хезмәтләренең үзекләре генә урнаштырылган иде. Безнең академик басмада инде бу хезмәтләр тулысынча урын алдылар. Һәм искәрмәләр, аңлатмалар өлешенә дә кыскача гына тукталып үтәсем килә. Академик басма әзерләгәндә башка томлардан аермалы буларак бу өлешедә безнең яңаша язылды, яңа форматта язылды дип әйтәсем килә. Монда нинди мәгълүматлар тупланылды? Барлык басмалары барланып, нинди басмалары бар икәнен һәм кайсы басмадан, кайсы текст, кайсы басмадан алыну күрсәтелде. Һәм укучыга текстны җиңелрәк үзләштерү максатыннан текстларда очраган һәрбер шәхескә, вакыйгага, исемнәргә үстәмә мәгълүмат рәвешендә аңлатмалар язылды. Монда инде төзүчеләрнең бернинди дә субъектив фикерләре чагылмый. Һәм тагы бер мәсьәлә, авторлык мәсьәләсенә тукталып китәсем килә. Галимҗан Ибраһимовның революциядан соңрак язылган мәкаләләрен ул Галимҗан Ибраһимов исеме белән ачык имза белән бастырган. Кайберләре аерым очракларда инде аның яшерен имзалар белән бастырылган очраклары да бар. Күбесенчә аның революциягә кадәрге язмаларында, мәкаләләрендә инде ул күбрәк үзенең яшерен имзалар белән яза. Бу яшерен имзалар инде безнең күп томлыкларны эшләүчеләр, әдәбиятчы галимнәр тарафыннан инде күп еллар дәвамында инде алар дәлилләнеп, ачыкланып килделәр. Бүгенге көндә аның 20гә якын имзасы булуы билгеле. Һәм без академик басманы эшләгәндә шушы имзалар нигезендә эшләдек, материал тупланды, әмма эш барышында аның мәкаләләренең язылу рәвеше, стиле, фикер йөреше һәм бу күтәрелгән мәсьәләләргә дә игътибар ителде. Ялгыш мәкаләләр урнашып китмәсен өчен менә шундый эштә эшләнелде безнең тарафтан. Һәм әйтәсем килә, академик басмага бары тик дәлилләнгән имзалы мәкаләләре генә урнаштырылды, имзасыз мәкаләләре кертелмәде. Һәм
Менә бер кызыклы гына моментка тукталып китәсем килә, шушы имзаларны ачыклау мәсьәләсендә. Аның 1919 елда язылган Дошманнар арасында 4 ай исемле язмасы бар. Бу бер юлы берничә газета журналда басыла. Мәсәлән, Кызыл юл газетасында ул имзасы белән, Эш газетасында Тыңлаучы имзасы белән, Кызыл армиядә Галимҗан Ибраһимов имзасы белән басылып чыга һәм монда инде бу алдагы әйтеп үтелгән имзаларның Галимҗан Ибраһимовныкы булу-булмавы турында шик калмый. Чыганаклар мәсьәләсенә килгәндә, безнең эш барышында, кадип басманы эшләү барышында Казандагы барлык китапханәләр, милли архивлар, музейдагы барлык материаллар барланды, аларны файдаландык. Әмма кайбер газета журналларының булмаган саннары менә Уфадан Башкортстан милли китапханәсеннән кайтартылдылар. Анда безнең менә Ирек газетасы кайтартылды. Ирек Эш һәм Татарстан хәбәрләре газеталары, Мәскәүдән Россия дәүләт китапханәсеннән күбрәк менә Чулпанның 10ннан артык газеталары кайтартылды һәм алар файдаланылды. Бу газета журналлар мәсьәләсенә тукталгач, тагы бер әйтеп китәсе килгән фикерем бар. Бүгенге көндә безнең китапханәләрдә, архивларда сакланучы газета журналларының хәлләре бик авыр хәлдә дип әйтер идем. Аларның күбесе инде таркалып баралар, таушалганнар. Менә без текстологларга эш барышында шундый таушалган материаллар белән эшләргә туры килде. Инде аларның кайбер урыннарын укырлык дәрәҗәдә булмаган урыннар булды. Эш барышында инде без менә шушы басманың әзерләгәндә, текстларны әзерләгәндә бу урыннарны инде күп нокталар белән биреп, аст төшермәләрдә бу сүзнең укый алып булмау дәрәҗәсенә килүен искәртеп үттек. Һәм минем теләгем шушы библиотекаларда, китапханәләрдә сакланган газета журналларының электрон барысының да электрон вариантлары булдырылып, алар интернет челтәрләренә эленсеннәр иде. Менә бу юнәлештә безнең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият, сәнгать институтының да бу юнәлештә эш алып барыла. Безнең мирасханәдә сакланган газета журналларының электрон вариантлары, электрон күчермәләре Мирас.инфо мирасханәнең сайтына эленделәр алар. Әле алай гына да түгел, бу газета журналларының бүгенге көндә кириллицага күчерү эше бара һәм бу яхшы гына алып барыла бу эш һәм алар да сайтка эленә бара. Менә безнең күп материаллар, күп газета журналлар Лобачевский исемендәге сирәк китаплар һәм кулъязмалар бүлегендә саклана. Бу эш аларда да алып барыла һәм бик әкрен алып барыла дип әйтергә, чөнки анда бик күләмле, бик күп сандагы газета журналлар бит инде, ул әкрен бара һәм көннән-көн без бу газета журналларының саклану дәрәҗәсе кими югалта барабыз. Менә шуның өчен безнең текстологларның бу безнең өчен бик кирәкле мәсьәлә дип әйтер идем. Һәм менә Казан утларының да сайтында барыгызга да таныштыр инде. Аның сайтында, архивында безнең юл журналының да электрон вариантлары куелган иде. Без бик рәхәтләнеп текстологлар аннан файдалана ала идек. Менә бүгенге көндә алар нигәдер юкка чыктылар, алындылар. Менә булар да кайтарылса, безгә бик ярдәм булыр иде. Бу безнең теләгебез. Рәхмәт. Яңадан 15 томлыкка калып, кайтып мин сүземне генә төгәллим. Бу академик басма эшләгәндә безнең бүгенге көндә иң тулы басмасы булып шутланса да, кистереп без 15 томлыкка Галимҗан Ибраһимовның барлык язма бирасы да кирип бетте дип әйтә алмыйбыз. Чөнки әле бүгенге көнгә билгеле, чөнки киләчәктә дә әле бу юнәлештә эшләр алып барылыр дип өметләнәбез. Аның яңа бәлки имзалары ачылыр, бәлки яңа әсәрләре, язмалары табылыр дигән теләктә булабыз. Рәхмәт. Әниса Ханифовна, менә без бит инде Галимҗан Ибраһимовның татар әдәби телен үстерүче дип саныйбыз. Сез шул хакта да әйтеп китсәгез иде, татар теленә багышланган хезмәтләре хакында. Микрофонга басыңыз. Галимҗан Ибраһимов инде сезгә билгеле булганча язучы гына түгел, күп кырлы галим дип
әйтәбез, шул исәптән ул тел фәнен, татар теле фәнен үстерүдә беренче адымнар ясаган һәм бүгенге көндә дә аның күрсәтмәләре безнең грамматикаларда, фәнни китапларыбызда файдаланыла. Ул аның бу өлкәгә караган хезмәтләре аерым китаплары да бар. 11-нче елдан бит инде ул башлап 2 хезмәтен, татар сарыфы, татар морфологиясы дигәнне аңлата, һәм татар нәхүе, татар синтаксисы дигән 2 китап бастырып чыгара. Монда ул җентекләп үзе бу вакытларда мәдрәсәдә укытучы булып эшләгән чорында бу өлкәнең бик артта калуын һәм инде заман таләпләренә җавап бирмәвен күрә. Һәм бу өлкәгә кереп менә шундый хезмәтләр яза. Аның бу телгә караган хезмәтләре моның белән генә чикләнми. 14-нче елда татар фонетикасын чыгара, татар имласы исеме белән. Аннан соң, китапларны әйтеп китик инде, шулай ук мәдрәсә, мәктәп белән бәйләнешле педагогик татар телен ничек укытырга дигән методик хезмәте басылып чыга. Һәм тагын берничә укыту проблемаларын күтәргән китаплары бар. Менә без башта 12 том итеп алган чакта тел турындагы материалларны шул бер китап булыр, бәлки арттырырбыз, бераз зуррак күләмдә чыгар дип уйлаган идек. Әмма мөмкин булган, тапкан теге Тукай әйтмешле, язучының һәр хезмәтен әнәсеннән җибенә хәтле тикшерәчәкләр дигән терминны күз алдында тотып, менә без тапкан әйберләрне һәммәсендә шулай тикшереп чыгу аркасында материаллар күбәеп китте. Бу хезмәтләр, бу китаплар мәкаләләр белән бер рәттән томнарга кертелде һәм ул 2 том булып чыкты. Тел мәсьәләсендә терминология, ул элекке гарәп терминологиясы, элекке грамматикалардагы гарәп терминологиясын азрак кулланып, күбрәк безнең милли рухтагы терминнарны кертте. Шулай ук рус грамматикаларыннан да файдаланып, алардан да файдаланып, укучылар өчен уңайлы итеп белем бирү өчен кирәкле асбап дип саныйбыз инде үз. Телдән тыш әле Ибраһимовның тарихка багышланган хезмәтләре дә бар. Менә миңа ул тел томының 9-нчы томны эшләдем мин. Һәм тарихи хезмәтләре дип аталган 2 том басылып чыкты. Ул 11-нче, 12-нче томнар. Бу томның мин 11-нче томында катнаштым. Томын эшләүдә. Ибраһимов тарихчы. Шулай ук. Ни өчен ул тарихка килеп керә? Мен әле менә бер сорау фикеремне читкәрәк бурып әйтәм. Ни өчен кирәксең безгә Галимҗан Ибраһимовның хезмәтләрен бүгенге көндә дә шулай туплап эшләү, аңлатмалар белән бастырып чыгару дигән сорау туа. Элекке басылган мәктәпләрдә без укыган чакларда дип әйтик, әдәби әсәрләрен беләдер идек. Аларны программага кергән хәтлесендә теләгән кеше үзлегеннән дә алып укый ала иде. Ул 5 томга сыйган әсәрләре басылып чыкты бу 15 томлык эчендә. Минем фикеремчә, Галимҗан Ибраһимовның мирасын өйрәнү, әдәби мирасын өйрәнү беренче караганда язучылар, журналистлар өчен бигрәк тә кирәк дип саныйм мин. Әсәрләр, бүгенге язучылар әсәрләре белән чагыштырып караганда, нинди юнәлештә үсеш алган? Көндәлек шул тормышның, шул чордагы көндәлек тормышның, мәдәниятның нинди юнәлештә үсеше, әдәби әсәрләрнең үзенчәлекләре, нинди проблемалар күтәрелгән, шуларны беренче чиратта чагыштырып карау өчен генә булса да, аларның файдасы искиткеч зур. Тел үзенчәлекләре, анда ничек ул файдаланган, хәзер ничек ул безнең бердән телебезне шуңа кайтып кала, үсешендә күрсәтә. Хәзер тарих проблемасы. Галимҗан Ибраһимов чорында милләтебезнең билгеле булганча бит инде 20-нчы гасыр башы, милләтебезнең төрле яклап үсеше, күтәрелеше күзгә ташлана. Фәнни яктан да,
бу тарихи һәм иҗтимагый фикер үсеше ягыннан ул ничек булган? Ул һәрбер галимнәр дип әйтгәндә халык алдына дип тә әйтергә мөмкин, килеп туган проблемаларга үзенең карашын күрсәтеп, белдереп һәм аны ачыклап эшләп бара. Билгеле булганча милләтнең үсешен тел белән бәйләп 5нче елдан хәтта 12-13 елларга хәтле тел ярышы дигән вакытлы матбугатта бигрәк тә Шура, Вакыт һәм Йылдыз газеталарында да бар. Шундай рубрика ачыла. Анда һәркем милләтнең үз билгеләнешен хакында фикерен яза. Ул бит инде сез беренче ишетмисез, билгеле сезгә. Менә шунда Ибраһимовның да мәкаләсе "Без кем?" мәкаләсе, аннары тагын ничәләр "Без татарбыз" дигән мәкаләләре басылып чыга. Ул бу очракта үзлегеннән генә уйлап чыгармый, моңарчы булган галимнәрнең бу мәсьәләгә карашларын өйрәнә, бигрәк тә мәрҗәни фикерләре белән килешеп, мәрҗәнине күтәрә һәм безнең татар икәнлегебезне, төрекчелеккә дә ул каршы риза түгел. Чөнки бу вакытларда безнең зыялыларыбыз, әйтик инде руханийларыбыз, алар бу мәсьәләдә бик татармы, төрекме, булгармы дип аталуга бик исләре китми дип әйтим инде. Алар мөселман булуны алга куялар. Ислам әһле, мөселман булуны алга куялар. Ә менә бу яңа зыялылар 20нче гасыр башында барлыкка килгән интеллигентларыбыз дип әйтәм мин, бу мәсьәләдә бөтенләй башкача фикер йөртәләр. Галимҗан Ибраһимов бу мәсьәләгә инде күптәннән, менә Дания Фатиховна әйтеп китте, борынгы ислам мәдәнияте китабын язган чакта ук шушы проблеманы алга куеп эш итә. Татарларда мин әйтәсем килә хәзерге термин белән милләтне ярату, патриотизм хисләре тәрбияләүдә монда чагыла. Чөнки һәр мөселман булган кеше, ул чагында мөселман булган кеше үзен ислам дөньясына, ислам мәдәниятенә бәйләп карый. Шуңа менә без нинди зур мәдәниятнең варислары дигән кебегрәк, без шуларны дәвам итүчеләр, без шуңа карыйбыз кебегрәк фикер үткәрә. Бу китап ни өчендер билгеле инде идеологик максатлар белән бүгенге көнгә хәтле басылып чыкмады шул 9нчы елдан соң. Аны мин тәкъдим итәр идем безнең һәрбер татар кешесенә укып чыгарга. Ул шулкадәр бүгенге көндәге горурлык хисе уята. Үзебезнең милләтнең шушы мәдәнияткә тартылуы, анда бит мәдәният кенә мәдәният инде бер яктан караганда, анда фәннәр, ничек артта калган гарәпләр бик тиз арада сикереш ясыйлар. Һәм бу сикерештә фәннең ролен күрсәтәләр. Аристотельдән, Евклидлардан башлап, нинди хезмәт бар мөселман дөньясында һәм башка милләтләр дөньясында, һәммәсен гарәпчәгә тәрҗемә итәләр. Һәм бу бик алгарыш гомумән тормышта, фәндә генә түгел, тормышта алгарышка алып бара гарәпләрне, гарәп дөньясын. Менә бу әйберләр 2 том итеп эшләнде безнең тарих томнары. 2 том ул 1909 елдан алып инде 30нчы елга хәтле Ибраһимовның тарихка караган хезмәтләре дип әйтәбез. Берничә китап һәм анда гомумән 2 китапка 46 хезмәт кергән. Менә шушы бу басмада шушы 46 хезмәтнең 23-се өр-яңа материаллар, өр-яңа моңарча басылып чыкмаган. 11нче томда 15ләп керде ул, 12нче томда 8 өр-яңа әйберләр керде инде. Һәм безнең эш шуннан да гыйбарәт булды. Без менә шушы 15 томга кергән әйберләрне, без дип әйтәм инде төзүчеләр коллективы, кемгә кайсы том туры килә, алар бу әйберләр, бу хезмәтләр Ибраһимовның бөтенесе өр-яңадан чыганактан дип әйтәм. Чыганаклар күлязмасы булмаса да, шул беренче басылган чыганаклар. Шуны без кулга тотып,
битенесен укып, төзәтеп, элек басылганнары булса, бер яңа бер том чыгарлык яңа материаллар керде дигән сүз. Һәр томда Камил Ахсанов тарихчы безнең эшләп алды бездә. Кереш мәкаләсе беренче томда Галимҗан Ибраһимов тарихтан инкыйлабка дип аталган. Бу икенче томда инде Галимҗан Ибраһимов каләмендә инкыйлаб һәм татар иҗтимагый хәрәкәте тарихы дип туктала. Бу керештән аңлашылганча инде, исеменнән аңлашылганча, Ибраһимовның менә шу томнарга кергән әсәрләрендә беренчедән юл күрсәткеч ролен үтәү, тарихка караган әсәрләрнең эчтәлекләренә дә туктала кыскача. Аниса Ханифовна, ғафу итегез, без ишараттагы спикерыбызга сөз бирик, ғафу итегез. Рәхмәт. Гүлнар Нургалиевна, менә сез документлары буенча өйрәнгәнсез, нинди кызыклы документлар ачыкланды, шулар хакында әйтсәгез иде. Чөнки без бит инде беләбез, ул репрессияләргә эләккән шәхес, моңа кадәр билгеле булмаган нинди мәгълүматлар ачыкланды. Мин үзем 15-нче том төзүче буларак, шуның эчтәлегенә, структурасына азгына тукталып китәм һәм яңалыкларын да әйтеп китәм. Академик басманың 15-нче томы эчтәлегендә үзенә автобиографиялар, хатлар һәм документларны үз иченә ала. Ягъни 3 бүлектән тора. Һәрберне томга кертелгән һәрбер материал нигездә архив чыганакларыннан алынды. Һәм алар томга хронологик принцип белән урнаштырылды. Чыганакларга килгәндә, алар гарәп графикасында, латин графикасында булганнары да бар, татар телендә, рус телендә булганнары да бар. Алар барысы да үзенең чыганак телендә томга урнаштырылды. Автобиографияларга килгәндә, иң беренче яңалык булып инде күп томлыкларга ул 1921 елгы автобиография кертелә. Ул кулъязма Татарстан Республикасы Дәүләт архивында саклана. Менә ул яңалык булып тора инде иң беренче. Аннан соң 1929 елгы һәм 1936 елгы автобиографияларда кертелде, үзенең чыганак телендә. Аннан соң томга әдипнең 119 хаты кертелде. Хатларга килгәндә инде анда адресатлардан танылган татар галимнәре дә, рус галимнәре дә, татар язучыларына язылганнары бар һәм стиль ягыннан да алар төрле рәсми хатлар, шәхси хатлар, ачык хатлар бар. Һәм иң зур өлешне тәшкил итеп тора торган бүлегебез безнең документлар бүлеге. Документлар бүлегенә 237 документ тупланды. Белгәнебезчә, Галимҗан Ибраһимов бит инде шундый үзәк мөселман комиссариатында академ үзәк җитәкчесе булган. Татарстан мәгариф халык комиссариаты, Татарстан төбәкләрен өйрәнү бюросы кебек оешмаларда эшләгән. Һәм шулай ук төрле елларда Ирек, Чулпан, безнең Юл, Мәгариф газета журналларын оештыру белән дә шөгыльләнгән, анда актив эшләгән. Һәм шуның дәлиле булып, томга мандатлар, анкеталар, стенограммалар, беркетмәләр, барысы архивта табылган документлар кертелде. Айрым урынны томда моңа кадәр күп томлыкларга кермәгән репрессия чоры документлары һәм аклау, исемен аклау процессында булган документлар кертелде. Алар хайран күләмле, 40 документка якын алар. Алар арасында инде монда гаепләү белешмәсе, кулга алыну карары, ордерлар, төрмәдән төрмәгә күчерү документлары, экспертная комиссия карары, аннан соң башка шәһәрләргә запрослар ясау, шул запросларга җавап хатлары, шулай бөтенесе урнаштырылды. Кайбер документлар алар беренчел бездә генә урнаштырылмый, журналларда, җыентыкларда инде басылып чыккан булсалар да, без барыбер аларны чагыштырып, чыганаклар белән тулыландырып, томыбызга урнаштырдык. Ләкин бездә яңа документларда керде, алар арасыннан, мәсәлән, менә әйтеп китәсе килә, Галимҗан Ибраһимовның Мәскәүдә 1917 елда беренче Бөтен Россия мөселманнар съездында ясалган чыгышы тулаем кертелде. Тагын беренче циркологик съездда катнашу
аңа әзерләнү буенча документлар шулай ук беренче тапкыр кертелә. Аннан соң 1928 елда аның иҗат 20 еллык иҗат юбилей билгеләп үтелә Казанда һәм Мәскәүдә. Үзе катнаша алмаса да, бу җыелышлар бик тантаналы рәвештә уза. Казандагысы шулай ук беркетмәсе Татарстан Республикасы Дәүләт архивында саклана. Шулай күп томлыкларга беренче тапкыр кертелә. Һәм Мәскәүдә узган коммунистик академиядә булган тантаналы утырышның стенограммасы да беренче тапкыр шушы томда тәкъдим ителә. Ул рус телендә. Шулай ук Академ үзәкнең татар редколлекциясе утырышларын беркетмәләрдә, шулай ук бу күп томлыкларда беренче тапкыр дөнья күрә дип әйтеп була. Күп томлыкларда именно. Һәм тагын бер кичкенә генә бүлегебез бар томда, ул Галимҗан Ибраһимовның иҗатына, тормышына кагылышлы газета, журналларда очраган белдерүләр, белешмәләр, аларын да урнаштыру кулай табылды. Рәхмәт. Сораулар бармы, журналистларның? Айза Шаймарданов тегенге. Шундай сорау, менә татар хатыны ниләр күрмәй әсәре ике вариантта басылган дип аңладым, һәм алар бер-берсеннән шактый нык аерылалар. Бүгенге очрашуда Адәмнәр әсәре дә ике вариантта булганын белдек. Сорау шундай. Алар бер-берсеннән нык аерыламы? Siz ayrıca ettiniz aның ахыргы өлеше ниндидер үзгәрешләр кичергән дидегез. Ахырында Зәйни исән каламанда ниндидер үзгәрешләр бармы? Менә шул турыда әйтсәгез иде. Бу сорауны мин юнәлтәсем килә безнең Адәмнәр повестен эшләүче Гөлнара Нургали кызы биредә. Ул җавап бирер дип, татар хатыны ниләр күрми повестен әзерләүче Әнисә апа да монда биредә алар җавап бирерләр дип уйлыйм. Адәмнәр повестына килгәндә, аның бары тик ахыргы өлеше генә яңадан языла. Без аны аңлатмаларда тулайым бирәбез. Чөнки укучы ике концовкасы белән дә танышырга тиеш дип саныйбыз инде. Анда Совет хакимиятенең ярдәме күрсәтелә. Үзгәртелгән вариантта. Башка аерма юк. Сюжет Адәмнәр повесте ул бер генә вариантта урнаштырылды, бәлки аңлап бетермәгәнсездер, бәлки мин җиткер бетерә алмамындыр. Татар хатыны ниләр күрми белән безнең көннәр, алар инде икесе ике вариант, алары ике вариантта урнаштырылды. Мин әйтеп үттем, Адәмнәрнең менә шушы соңгы өлеше генә комментарийлар, аңлатмалар өлешендә күрсәтелде. Булай сюжет үзгәрешсез, шуңа күрә инде бер генә вариантта тәкъдим ителде. Рәхмәт. Бәлки мин өстәп кенә әйтермен, менә әдәби әсәрләр турында без инде бүген Галимҗан Ибраһимовны язучы буларак күрсәтергә өлгерә алмыйбыз. Әлбәттә, сез аны яхшы беләсез дә. Ләкин Галимҗан Ибраһимов менә шундый шәхес була, ул үзенең атнага 7 көненең һәр көненең 18-20 сәгатен эшләп утыра торган була. Һәм ул Казанга килгәннән соң да туктаусыз, сез инде беләсез, ул Казанга университетка укырга керергә килә, ләкин монда килгәч ул үзенең университетка керә алмаганлыгын белә, аның ике сәбәбен дә күрсәтә үзе. Ләкин шул ук вакытта ул шул Казанга килгәннән соң 11 елда яза, мин үз өстемдә эшләргә, үземне үстерергә тиешмен ди. Һәм чыннан да ул туктаусыз укый, туктаусыз белем җыя, туктаусыз яза, газеталарга, журналларга, дәреслекләр эшли. Һәм үзенең әсәрләре дә аны канәгатьләндерә алмый. Чөнки ул шул кадәр таләпчән шәхес була. Аның менә бик зур каршылыклар, конфликтларга керүендә беләсез. Ул һәм үзенә, һәм башкаларга бик зур таләпләр куя торган була. Мәсәлән, аның без бүген телгә алган Татар хатыны ниләр күрми дигән әсәре, ул инде Галимҗан Ибраһимов әле каләм сынаган вакытта беренче вариантта дөньяга чыга. Һәм бу әсәр без менә безнең буын, бездән соңгы буыннар мәктәп дәреслекләрендә укып килгән Галимҗан Ибраһимовның нәшриятта басылып чыккан китапларында басылып
чыккан варианттан икесе ике әсәр кебек аерылып тора. Әлеге әсәрләрнең иҗат методы да төрле, әлеге әсәрләрнең эчтәлеге дә төрле. Әгәр без беренче вариантта 7 кыз бәете сюжетына нигезләнеп, татар кызының үзенә бәхет эзләп, дөнья буйлап йөрүен, аның инде ир-ат киемнәре киеп йөрүен, аның мәдрәсәдә укырга тырышуын, аның иргә чыгу тарихларын һәм ахыр чиктә үз гаиләсенә кайтып, үз урынын, үз гаиләсендә, үз туганнары, үз мөхит арасында табуын күрсәк, менә сез белә торган, без укыган, без танышкан икенче вариант, ул инде бөтенләй башка төрле, ул инде Галимҗан Ибраһимовның реализм мәйданыннан торып иҗат итүен күрсәткән әсәр. Безнең көннәр әсәре турында да мин менә гәрчә анда геройларда, сюжет бирелешендә, вакыйгаларда охшашлык булса да, бу ике әсәр, икесе ике төрле әсәр кебек кабул ителә дияр идем. Чөнки анда акцентлар шул кадәр күп аерма белән куелганнар, монда инде әсәрне укыган вакытта язучының фикере, сурәтләнгән дөнья бөтенләй башка төрле кабул ителә. Шул вакытта Галимҗан Ибраһимовның менә кабат-кабат эшләгәне турында инде без беләбез, аерым бер хезмәтләре бик зур аерма кичермичә генә дә берничә басмада дөнья күрәләр. Мәсәлән, шундыйлардан без татар әдәбияты дәресләре, әдәбият дәресләре һәм әдәбият кануннарын күрсәтә алабыз. Бу китапларны, алар арасында аермалар күп түгел. Без инде галимнәр белән бәхәсләшеп тә алдык. Икесен дә кертергә кирәкме, берсен генә кертергә кирәкме дип, ахыр чиктә томнарга без инде бер вариантны гына кертү белән шикләндек. Ягъни һәр мәкалә, һәр хезмәт, һәр китапны ничек итеп бирү, ул Галимҗан Ибраһимовның әлеге хезмәткә, әлеге китапка керткән үзгәрешләре, аларның зурлыгы белән билгеләнде. Рәхмәт. Сорауга җавап булды. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Минем Дания Фатиховна сездән сорыйсы килгән иде. Менә без бит узган ел шундый нәкъи сәнбәткә кагылышлы бәхәсләр чыккан иде. Анда Галимҗан Ибраһимов та телгә алынды. Алар бер-берсе алар арасында менә бәхәс булган дип. Менә ул бәхәс кертелдеме? Аларның бәхәсе каян килеп чыкканы менә шул хакта әйтә алырсыз микән? Бу томнарга кертелдеме менә бу бәхәс? Һәм монда бит инде гаип ташлау да булды күпмедер дәрәҗәдә. Алар бер-берсенә теге зыян салганмы дәрәҗәсендә? Гомумән, Галимҗан Ибраһимов шәхесе ул бик катлаулы, бик каршылыклы шәхес. Монда шулай дип аңларга кирәк, ул бит инде үзенең тормышын, үзенең язмышын халыкка, милләткә хезмәт итүгә багышлаган кеше. Һәм ул үзенең тирә-ягындагы башкаларга, үзен әйләндереп алган башка шәхесләргә дә үзенә куйган кебек зур таләпләр куйган. Һәм шуңа күрә ул бик күп кешеләр белән каршылыкка кергән, Абдулла Тукай белән дә, Фатих Әмирхан белән дә. Мәсәлән, мин үзем 1911 елда Фатих Әмирханның Хаят повесте басылып чыкканнан соң, Урталыктасы басылып чыкканнан соң, Галимҗан Ибраһимовның әлеге әсәрләр милли әсәрләр түгел, алар милли әсәр дип бәяләнергә хокуклы түгел дип әйтүе белән бүген дә килешә алмыйм. Чөнки бу әсәрләр шул кадәр милли әсәрләр, үзенең теле белән генә түгел, татар тормышын, татар омтылышларын, татар мөхитен күрсәтү ягыннан да алар иң милли әсәрләр рәтендә. Әмма ләкин Галимҗан Ибраһимов аны шулай дип язып чыга. Җамал Вәлиди белән 20-30 еллардагы бәхәсне карагыз сез. Газиз Габайдуллин, Гали Рәхимнәр белән бәхәсләр һәм башка без татар мәдәниятенә күпмедер өлеш керткән һәр кеше белән Галимҗан Ибраһимовның ниндидер бер мәсьәләләрдә бәхәскә керүен, дискуссия алып баруын күрәбез. Ләкин бу шул исәптән нәкъи сәнбәт белән дә. Мәсәлән, шул вакытта мин шулай дип әйтер идем, Галимҗан Ибраһимовның әлеге бәхәсләре, аның мәкаләләре, аның язмалары бу томнарда күренәләр. Ләкин бу бәхәсләргә якын килгәндә, монда Галимҗан Ибраһимовның шәхес буларак сыйфатларыннан бигрәк, аның нәкъ менә татар мәдәниятен, зур мәдәният, үсештәге мәдәният, тиз үсә торган мәдәният итеп күрергә теләген беренче урынга куярга кирәк. Шуннан чыгып бәяләргә кирәк дип саныйм мин.
Менә документларга мәсәлән кертелдеме менә бу аларның бер-берсен гаепләп язулары дип әйтим инде. Монда документлардан бигрәк монда инде мәкаләләр турында сүз бара. Монда Галимҗан Ибраһимов каршы теге кагылып киткән һәр шәхескә караган мәкаләләр, алар бөтенесе дә томнарда урын алдылар. Чөнки урын алмыйча була алмый, ул бит Галимҗан Ибраһимовның мирасы. Алар Галимҗан Ибраһимовның дөньяга карашын, аның характерын, аның нинди максатлар куеп, шушы мизгелдә башкалар алдына нинди бурычлар куюы турында да сөйләп торалар. Шуңа күрә алар бөтенесе томнарда бар. Томнарны укысагыз, без инде бу мәсьәләләр хакында алга таба да бәхәсне дәвам итә алырбыз, сөйләшүне дәвам итә алырбыз дип уйлыйм мин. Теге поэтическим соображением дип төшереп калдырылган документлар булмадымы? Юк, бер нинди документларда төшереп калдырылмады. Әйткәнемчә, тагын бер тапкыр менә сүземнең башында да әйттем, әлеге томнарга бүгенге көндә билгеле булган барлык документлар, барлык материаллар кертелделәр. Шул вакытта бит Галимҗан Ибраһимов кулга алынган вакытта аның сандык язмалары, хатлары, материаллары алып кителә. Һәм алар кызганычка каршы бүген без аларның язмышын белмибез. Күпмедер күләмдә без кайтарылган материаллар белән генә эшлибез. Мәсәлән, аерым алганда хәтта томнарга кергән материаллар арасында Мәскәү галимнәренең тапкан стенограммалары да бар икәнен беләм мин. Ләкин бик күп материаллар табылмаган. Алар табылырмы, юкмы, без алар турында әйтә алмыйбыз. Бәлки менә шушы томнарга кермәгән материал ул бөтенләй табылмас та. Бөтенләй булмас та. Шуңа күрә бүгенге көнгә иң тулы материаллар, барлык мәгълүматлар, хәтта менә томнарның ахырында сез күрерсез, Галимҗан Ибраһимовның томга кергән аерым материаллары хакында мәкаләләр, фикер белдерүләр, язмалар да бу томнарда урын алды. Бу хәтта менә Галимҗан Ибраһимов томнарының башка академик басмаларга караганда үзенчәлекле бер сыйфаты да булып тора. Зилема Бракшина, шундый сорау, бу томлыкларның чыгуы турында Галимҗан Ибраһимовның туганнары беләме? Сез алар белән элемтәдә торасыз, алар Бик кызык сорау, бу бик матур сорау. Менә без шуны әйтеп китмәгәнбез. Безнең бигрәк тә 15нче томда Галимҗан Ибраһимовның туганнары белән бергәләп эшләгән материаллар күп файдаланылды. Хәтта менә аның туганнарыннан берсе Марат Хаевич ул инде 15нче томга кереш язган шәхес тәйде. Кызганычка каршы мин 15нче томны әле үзем күреп өлгермәдем. Ләкин алар инде урын алганнардыр, алар күренеп торалардыр дип беләм мин. Һәм әйткәнемчә 12 мартта Галимҗан Ибраһимовның юбилеена бәйле Авыргазыда, Солтанмуратта бик зур чаралар булды. Һәм безнең зур коллектив белән анда барып без бу чараларда катнаштык һәм 11 мартта ул инде Уфада да булып узды. Һәм без шунда Башкортстанга 15 томлыкны бүләк итеп алып бардык. 15 томлык Солтанмуратта да, Авыргазыда да, музейда да калды, бүләк итеп биреп калдырылды. Һәм әйтергә кирәк, безнең менә Галимҗан Ибраһимовның юбилейларына 5 елдан 5 елга Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре халыкара зур конференциялар оештыралар. Һәм бу конференцияларга без һәр вакыт Галимҗан Ибраһимовның туганнарын чакырабыз. Аның туганнары бүгенге көндә Башкортстанда, Үзбәкстанда яшиләр. Һәм быел менә безнең бу конференцияны уздырабыз. Бераз гына башка вакыйгалар белән кушылып китте. Аерым алганда 25-26 апрельдә, сез инде беләсез, Казан утлары журналының оешуына 100 ел тулу билгеләп үтелә. Галимҗан Ибраһимов Казан утлары журналын оештыру инициативасы белән чыккан, шушы журналны оештырган һәм аның проектын, концепциясын күз аллаган шәхесләрнең берсе. Шуңа күрә дә biz менә бергәләп сөйләшеп, журнал редакциясе белән, институт галимнәре, фәннәр академиясе бергәләп сөйләшеп, Галимҗан Ибраһимовның юбилеена багышлаган әлеге фәнни гамәли зур чараны 25-26 апрельдә Татарстан фәннәр академиясендә уздырырга диеп фикергә карарга килдек. Шуңа күрә бу юбилейга 135 еллыкка
фәнни гамәли конференция бераз гына соңарып, аның туган көненә түгел, бәлки 25-26 апрельдә уздырыла. Шуның белән бергә менә мәктәпләрдә, аерым бер вузларда, Татарстанда, Башкортстанда, башка урыннарда Галимҗан Ибраһимовка багышланган чаралар бара, алар дәвам итәләр. Безнең халкыбыз үзенең күренекле фикер иясен, язучысын, күренекле улын ярата, онытмый, һәм без аларда да катнашабыз, аларда да әлеге чараларда үз фикеребезне белдерәбез, һәм бу чаралар әле дәвам итәчәк. Ибраһимов проспектында флешмоб белән. Флешмоб та булсын, чөнки яшьләр өчен ансы да кирәк. Аның менә ял көннәрендә аның һәйкәленә чәчәкләр салу булды, гимназиядә балалар белән конференция уздырылды. Андый чаралар да кирәк, чөнки үсә торган буында Галимҗан Ибраһимов турында үз фикерен булдырып үсәргә тиеш бит инде, шулай бит. Рәхмәт. Сораулар бармы? Безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә, теләкләрегез, тәкъдимнәр булмаса. Әлбәттә, Галимҗан Ибраһимовны без менә бүген сезнең белән сөйләшүдә дә кат-кат әйттек. Ул татар әдәбиятын, дөньяви татар әдәбиятын тудыручыларның берсе. Ул 20-30 елларда Татарстан хөкүмәтен булдыру концепциясын эшләгән кешеләрнең берсе. Һәм шушы Татарстан хөкүмәтенең нинди юллар белән үсәчәген билгеләгән кешеләрнең берсе. Ул 20-нче гасыр башында татар милләтенең зур яңарышын күз аллаган һәм шул яңарышны әйдәп барган шәхесләрнең берсе. Ул татар гуманитар фәннәре, бигрәк тә татар тел белеме, татар әдәбият белеме, фольклор белеме, татар тарихын яңа заманда мәйданга чыгарган зур галимнәрнең берсе һәм татар академик үзәге аша татар академик фәнен оештыручыларның, шуның юнәлешләрен гамәлгә куючыларның берсе. Һәм без инде уйлыйбыз, 15 томлык басма белән без алдагы буыннарга менә шушы зур шәхеснең эшчәнлеген, зур шәхеснең мирасын, аның тирәнлеген, аның колачлылыгын, аның масштаблылыгын менә җиткереп калдыру юнәлешендә үз бурычыбызны үтәдек, башкардык. Ләкин бу 15 томлык, әгәр ул китап киштәләрендә ята икән, кемнәрнеңдер китапханәләрендә генә ята икән, ул халыкка мәгълүм булып үз тиешле урынын алмаска да мөмкин. Шуңа күрә минем соңгы сүзем журналистларга юнәлтелә. Сез дә менә шушы шәхесне, аның мирасын, аның иҗатын пропагандалауга үз өлешегезне кертсәгез иде, активрак булсагыз иде. Рәхмәт. Тиражы күпме икәнен әйтсәгез. 2000 иде. Микрофонга. Тираж 2000. Рәхмәт. Шуның белән төгәллибез. Рәхмәт. Барыгызга да.